Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in. Шулай итеп, хөрмәтле 5-нче бөтен дөнья татар яшьләре җыены делегатлары без хәзерге вакытта Галиаскар Камал театр мәйданыннан турыдан-туры диярлек трансляция алып барабыз һәм хәзер сез 2020 һәм кайбер очракта 2030 елда татар яшьләре нинди булачак икән дигән сорауларга җавап ишетәчәксез. Шуңа күрә әлбәттә инде киләсе берничә минутта бик игътибарлы һәм дикъкатле булуыгыз сорала. Рәхмәт. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Гали, нарсезалар. Урща. Молодые татары со всего мира смогут работать в технопарках Татарстана, Москвы, России. Будет на государственном уровне в школах преподаваться религия, татарский язык и национальная история. Будет организовано халяльное питание во всех учреждениях страны, где будут жить, учиться и работать мусульмане-татары. Боже. Мәскәүдән милли үзаңы булмаган халык өстендә башка милләтләр үсә торган тирес дип Петр Столыпин. Милләт кызгысы, хатын-кызлар һәм аның теле диләр. Безнең хатлар арасында бар шундый трагик хатларда. Алар бик күңелсез һәм бик мрачны язалар. Үтеп китте 2013 ел универсиадасы. Үтеп китте Сочида Олимпиада. Үтеп китте футбол чемпионаты. Шуңа күрә иң төп приоритет яшьләргә спорт һәм спорт. Иркутскидан бер егет яза. Ислам, вот он реальный корень татар. Не песни, пляски и костюмы, а именно религия есть тот барьер, который остановит татарку от того, чтобы выйти замуж за Ивана, пусть и по любви. Тот же барьер остановит и татарина, который захочет жениться на Маше, ведь она не сможет воспитать достойных детей мусульман. Йөрәгем әрни, кайчан күрәсен фото һәм видео төрле хәзерге татар яшьләре тусовкада. Алкоголь, сигаретлар, бозыклык һәм айрым стриптиз. Бу нормаль татарлар тормышымы? Юк, һәм тагы бер кат спорт. Безгә Түбән Новгородтан Гүзәл Ярмөхәмәтова хат яза. Пользуясь случаем, хочется передать привет татарской молодежи 2020 года. Мы передаем вам эту палочку эстафеты. Храните и берегите язык. 2020 елда иң зур казаныш. Дети наших сегодняшних активистов и организаторов будут говорить на татарском языке. Эти и эни. Әти һәм әни дигәнне аңлата бу. Рәхмәт. Бу иң зур казаныш. Гөлназ, кара, сиңа монда ашаган бер кыз язам. Вообще я не татарка. Дальше пропускай, мне нужно. Надеюсь, на форуме я смогу убедиться в этом еще раз. Сәлам. Ну и ничек, син форумдамы? Өченче рәттә син утырасыңмы? Ижаудан да бер кызыклы фикер килде. 2020 елда яшьләрнең дусты да әти-әнисе дә булмаячак диде бу егет. Ярдәмчесе ләкин компьютерына булачак. Чөнки гади татар кешесе булып үсер өчен гаилә тәрбиясе кирәк. Мин моны үз мисалымда күрәм. Һәм шун татар тәрбиясе биргән әти-әниемә рәхмәтемне әйтәм. Давайте, меня укаем. Пока. Давай, держи микрофон. Сочидан бер егет яза. Как и кем нас воспринимают другие национальности нашего государства? Большинство людей не имеют ни малейшего представления о том, откуда татары появились на территории Российской Федерации. Татары захватчики? Завоеватели? Потомки Чингисхана? Конечно, не стоит обижаться на представителей других национальностей, когда мы сами зачастую не понимаем, кто мы и откуда появились в составе нашей федерации. 2020 елда Милли университет ачыла.
Анда түбәндәге белгечлекләргә өйрәтәләр. JR менеджер, биотехнолог, инженер, нанотехнолог, милли һәм дини низаклары буенча экспертлар, космоска сәяхәткә бару өчен пилотлар һәм гидлар һәм башкалар. Ниһаять, Космоска чабыз. 2020 елда безнең яшьләр Евровидениедә татар җыры белән беренче урын ала. Бу хитне бөтен дөнья үз мобильникларга, звонокка һәм рингтон өчен куя башлый. iPhone-га куй. Татарстан иң алдынгы роботлар җитештерә башлый. Бүтән кеше аны сатып аласы килә, ләкин татар теле белмәгән кеше аны куллана алмый. Һәм Каяның старт дигән төймәсе таба алмый. Чөнки старт урынына язылган "Киттек давай". Киттек әйдә. 2020 елда беренче тапкыр милли көрәшне Олимпиада ярышларының исемлегенә кертәчәкләр. Ниһаять. Һәм кем алтын медаль ала? Әлбәттә, Татарлар. Булгандыр инде. яисә Монголия. Татар яшьләре үз төбәкләрендә телевидениелар, радиолар ашалар. Без татарлар дөньяда арашлы яшьләр. Без татарлар дөньяда алдынгы карашлар яшьләре. Безнең эшебез, көчебез, мәдәниятебез алга киткән. Татар теле 2020 елы бизнес теле булачак. У татарской молодежи есть гордость, мечта и цели. Она берет от жизни все прекрасное и нужное. Ведь татарская молодежь понимает, она надежда Татарстана. Однако она неуправляема, как огонь и вода. У нее полно преград, взлетов и падений. Наша цель достичь большего, ведь у нас есть богатая история прошлого. В данный момент у молодежи есть обязанность не допускать промахи прошлого. Мы должны всеми усилиями исправить ошибки и улучшить мир. Ведь старшее поколение не справится, молодежь можно легко воспитать. Она еще не сформировалась, как и пластилин, как и пластилин, как и пластилин. Түбән Новгородтан бер хат килде. Иң беренче тапкыр әнә, әни дип тел кымылдату нинди шатлык. Ләкин аны әйтергә ыелмаска кирәк. Горурлык хисе белән мам дияр урынына әнкәй дип әйтик, дусларым.